6 күн ішінде Қозаннан Мүсемге жаяу қайтқан райондашыбыз. Біз Рүстемні Тошлыяр ауылы янында қаршы алдық. Орып, ояқларын жол иттіру үшін туқтаған вақыт еді Рүстемнің. Қозаннан решил тоже қайтырға, потому что тіге елні Оқташта ояға ортып кетті де. Мәхал шуңа металлический нелер қойдым, потому что жол янынан тіге барғанда Тошларға легіп ояқ повреждаться дейді. Шуңа пластиналар қойып, мен все-таки решил қайтырға, потому что врач айтты, что спортивный врач айтты, что невозможно қайтырға тіге станция, все равно нетесің деп. Но все равно попробовать хотел енді. И как бы мне вроде бы получается. Қозаннан егіт 8 август күні ертеңгі сағат 4-те шығып кете. Машина юлы бойынша қайта. 64 километр юл узғаш 5 мәртәбә юл итеп йоклап ала. Юлда нашар кешеләргә юлыкканым юк. Жаяу барганны күреп, туктап, илтеп куярга тәкъдим итүчеләр дә, кунакка чакыручылар да, минем белән фотога төшүчеләр дә булды дип искә ала Рөстәм. Ашау ягы проблемасы юк, то есть анда даже любой заправка кирдең, анда ашап була как бы. Анда үзең белән алсаң була, анда шоколадкалар, еще что-то. То есть андай проблемалар юк. А йоклау буенча беренче көнне бер кеше үзенең өенә чакырган иде. Да кундым мин аны. Икенче көнне уже палаткада, өченче көнне отельда, а потом уже бүтән көннәрне палаткаларда кундым инде. Мин обычно жоклыйм посадка артында, потому что как бы посадка жулга якын, и теге жиракта барасы түгел, анасы жулга чыгасы, потому что иртән раса ул бүтән аякны нитә, жушлата. Шуңа миңа теге чтобы нык жушлатмасын өчен посадка артына палатканы куям. Во-первых, монда машиналар йөрсә дә беркем дә күрмәй анда мине. Түн бит инде барда. Мүсемгә кайтып җиткәнче Рөстәм юлда 5 төн кунган. Рөстәмнең бу беренче сәяхәте генә түгел. Тәүге тапкыр ул 2013 елда Башкаладан Мүсемгә велосипедта кайта. Ул вакытта Мүсемгә 22 сәгать эчендә кайтып җитә Рөстәм. Үземә цель куйган идем да инде. Теге елны мин хотел пройти 247 километров, короче, чыктым мен, а больше не смог чыгарга. А мен до этого великта кайткан идем. То есть великта мен где-то за 22 часа ее кайтып җиткән идем. Рөстәм йөри бит әле дип Казанга җәяүләп чыгып китә күрмәгез тагын. Егет кечкенәдән спорт белән шөгыльләнә. Шуның өстенә көчле рухлы, максатчан үҗәттә ул. Без кечкенә вакытта, авыр вакытта булса да, әтисе дә, мин дә пример китерә идек. Сугыш шарларын мәтем. Улым караль сугышта ничә 5 ел буена, 4 ел буена җәяү барганнар. Алҗамыйча, аяк киеме булмаган, кием булмаган. Генерал Карбышев примерын китергән. Безнең китаплар күп, үзегез беләсез инде. Укыган булгандыр, әтисе дә китаплар буенча вообще вот подвиг дигән безнең семьяда примерга нык китерелгән. Мош шул как-то куанга сеңгән. Ну, аның теләге бар, упорство бар, шунда теләге бар. Төнне җыклый алмыйдыр инде менә. Җаңгыр жауса, как будто тегендә җүшләнгән дә инде җыклый алмыйча ятайым дип менә уянадыр төннәгел. Аннары өйрәнеп беттем инде, беләм, что ул уже все-таки оборудованиелар алды специальные, инде палаткалар, ниләр, чтобы җаңгырдан да сакланырга, и вообще менә, допустим, җәнлекләрдән дә сакланырга бар инде аппаратлары. Рөстәм Бухарин Казан шәһәрендә яши. Медицина җиһазлары белән сату итә. 36 яшьлек Рөстәмнең кызыксынуы көчле булгач, Ак елгасының каян башланганын да күреп кайткан. Барлыгы 340 километр юл уза ул. Шуның 120 километрын җәяүләп, 220 километрны көймәдә ишеп. Ул җыри башлагачтан мин дә йөреп, шунда илтәдерем бит инде. Каян менә башланганын беләм. Именно менә что Игнашкино дигән авылда башлана. Оренбург белән Башкирия границасында шундай әйберләрне белдем. Ничек башлана, ничек җәелә. Алла Тәгаләдән тагын 1 километрга помоги, тагын 1 километрга помоги дип әйткән вакытлар булды. Шундый белән булды. Килешектә менә тагын кайдан кая җәяү кайтырга җыенасыз? Җәяү белмим, но менә велосипед белән хочу менә Европа буенча велосипед малайлар белән сөйләшкән идем, но велосипед белән Европа буенча хотелось бы йөрергә. Рөстәм атаклы сәяхәтче от караучы Руслан Верин белән элемтәдә тора. Икәү киңәшләшәләр, яңа идея, планнар белән яналар. Русланның хәтта Сагут Гарәбстаны шәяхе дә хәбәрдар икән. Шәйх Рөстәмне җәяүләп яки велосипедта кунакка килергә чакырган. Ниятенә керсә барыр да. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.